Алмалар кызыл, бакча хуш исле, Тик анда-санда яфраклар сары. Ел да җәй килер, шушы алмалар Кабатланырмы, туармы тагы? Чыннан да һәрвакытның үз матурлыгы бар. Менә шушы яшьнең дә үз матурлыгы бар. Яшьлектә проблемалар күп була, әле кеше оешып бетмәгән була. Шуңа күрә менә хәзер мин тыныч кына, салмак кына үз көемчә яшим һәм мин һәрвакытта үземнең һәр көнемнән канәгать. Алла биргән миңа бу гомерне. Бәла-казалар бирмәсен Аллаһ Тәгалә, тынычлык бирсен, иминлек бирсен. Җәлил хәзрәтнең бер Шундый гыйбарәсе ошый миңа. Берәүнең дә картаясы килми, ләкин һәркемнең дә озак яшисе килә, ди. Һич тә ике әйбер түгел. Энҗе Мөэминова дигән шагыйрә бар иде. Ул, ялгышмасам, ул математика укытучысы. Математика ул кешене фикерләргә өйрәтә торган фән. Шигърият шулай ук фикер бит инде ул. Ул теләсә нәрсә генә язу түгел, такмак кына язу түгел. Шуңа күрә ул математика белән Шигърият тәңгәл дип саныйм мин хәтта. Фәрит Яруллин портреты безнең башлангыч мәктәп коридорында дигәндә безнең ике генә класслы башлангыч мәктәп ие. Укытучыларыбыз укытадыр инде беренче, өченче классны параллельно икесен бергә, аннары икенче, дүртенче классны. Менә ике класс ике якка менә шулай китә торган ике класс. Анда коридорда менә шул Фәрит Яруллин портреты эленеп торадыр. Бик матур ул. Менә шундый бик романтик хисле. Аннары мин урта мәктәп, 8 еллык мәктәптә, Иске Кормаш мәктәбендә менә шул мин аны оялам инде әйтергә. Миннән өлкәнрәк яшьтә. Ну, ул минем ничектер хисләрем булганны белмәгәндер дә инде. Ну, ничектер ул миңа бик ошыйдыр. Аның йөрешләре, сөйләшләре, шундый тыйнак, матур итеп. Ну, ул Фәрит Яруллинга ошаган, чыннан да. Мин шул башлангыч мәктәпкә керә идем, әнкәй укытадыр минем башлангыч мәктәптә. Шул Фәрит Яруллин портретына карап торадыр идем, аны искә алып. Менә шундый җүләр яшьлек инде ул, җүләр үсмер чак. Мин алай дип тә белмим инде тарту кеше дип. Но мин үзем кешеләрне яратам. Бар кешене менә уңай яклары белән дә, тискәре яклары белән дә мин кешене кабул итәм. Һәм мин бер вакытта да кешенең менә начар сыйфатлары күренсә дә, мин аны гаепләмим дә. Ул шулай булырга тиеш, димәк. Аның сыйфаты шундый, аның холкы шундый. Бөтен кеше дә бер төсле була алмый бит. Бәлки шуңа күрәдер, менә хәзер бик күп кешеләр китеп бардылар. Мин аларны һәркайсын бик сагынам. Алар җитми миңа хәзер. Ну, барыбер минем барыбер үземнең әйләнә тирәм бар, аралашкан кешеләрем бар. Менә бакчада да бик әйбәт күршеләрем бар. Аннары бит әле мәчеткә укырга йөрим. Анда бергә аралашып йөргән кешеләрем бар. Барысын да бик яратам. Мөдәррис турындагы төрле вакыйгаларны искә алып сөйләргә мөмкин инде. Мин менә истәлектә дә яздым, бер вакытны менә шул мәктәп формалары. Без ул вакытта Гүзәл Камалова эшлидер безнең ул вакытта бүлмәдә. Мәктәп формалары үзгәрде. Аларны нигә бик очсыз бәяләргә кибетләргә чыгардылар инде. Юность кибетенә, мәсәлән, кызлар өчен дә күп алар, егетләр өчен дә. Егетләрнең менә костюмнар. И безнең мөдәррисебез дә үзенә бер мәктәп формасы алып кайтты. Ул бит инде зур гәүдәле түгел, җиңел гәүдәле. Кече яшьтәге мәктәп балалары түгел, зур яшьтәге мәктәп балалары өчен нормальный костюм. Ну, инде теге ак калай сәдәфләр. Шуннан без әйтәбез инде Гүзәл белән. Калдыр син моны. Безгә киеп күрсәтте инде. Син моңа икенче сәдәф алып кайт. Менә шушындый кара сәдәфләр, кара зәңгәр. Шуннан ярар диде инде бу. Бер заманны алып кайткан коричневый сәдәфләр шундый. Һич туры килми бит инде. Көлдек, ярар, табарбыз без сиңа сәдәф тә, тагарбыз. Шуннан ул инде онытты. Бу костюмны бездән сорап әйтеп йөрми инде җафалап. Шуннан Гүзәл алдым инде анда сәдәфләр. Хәзер моны без тактык инде. Шуннан бер заман әйтәбез, Мөдәррис, без сиңа сәдәфләр тактык костюмыңа. Хәзер кызлар чыгып кына торыгыз 5 кенә минутка. Чыннан да 5 минутта тормадык. Мөдәррис костюмны кигән, елт иттереп ишектән чыгып та китте. Без шаккатып карап калдык. Кайда киде суы? Өстендәге кием өстеннән киде микән соң моны дип инде. Карыйбыз хәзер бүлмәдә бер җирдә юк салган киеме юк. Күпмедер вакыттан соң инде бу костюмны бик озак киде. Ул аңа шундый килешә торган иде. Бер заман кайсыдыр язучы килеп кергәч, менә кем икәнен хәтерләмим, шулай керәләр бит инде безгә. Ниндидер архив документы ачарга кирәк булды, менә шул эзләргә. Шул бер шкафның менә аскы ишекләрен ачып җибәрсәк, Мөдәрриснең чалбары ишелеп килеп төште, иске чалбары. Шундый мәзәк очраклар була торган инде. Аннары Мөдәррис бит инде безнең соңгы көннәргә кадәр безнең ялкынны ташламады. Вафатына шул бер атна кала да ул безгә килеп, апасы Рәсимә апа килгән инде. Минем фотога төшәсем килә. Рәсимә апа белән дип, минем менә ничә ел элек яшь вакытта Рәсимә апа белән төшкән фотом бар, 46 ел элекме дип инде. Менә аның монда чәч толымы шундый күкрәгендә салынган, нәкъ шундый иттереп Рәсимә апа белән фотога төшәсем килә дидем. Аннары Рәсим апаның чәчләрен сүттереп, алдына куйдырып толымын. Безнең Рөстәм юк ул көнне нишләптер, Сөембикә фотографы Газинур. Ул инде аларны фотога төшереп, шул уңайдан без дә фотога төшеп, аннары бер атнадан соңыннан килә алмады инде ул. Аннары мин аның янына барып йөрдем. Фәйрүзә апаны мин шагыйрә буларак кына түгел, күпмедер хатын-кыз буларак та һәм Ялкын журналында озак еллар бергә эшләгән хезмәттәш буларак та беләм. Фәйрүзә апа белән нәрсә эшләсәң дә һәрвакыт шундый ихлас һәм бик җиңел килеп чыга. Бу юлда фотога төшерәсе Фәйрүзә апаны бик җиңел җиңел булды һәм нәкъ менә алмалар, хатын-кыз образы, шигърият Фәйрүзә апа образына бик гармонично туры килә дип уйлыйм. Бик күп шагыйрәләребезнең шәхси бәхете, гаилә бәхете китек. Бик күпләрнең. Менә безнең Лена апа Шагыйрьҗан бар. Зур шагыйрә, талантлы, Тукай премиясе лауреаты. Аның гаилә бәхете булмады. Һәм ул үзен шул гаилә бәхете булмаудан булмауны ул үзенең зур фаҗигасе итеп санады. Үзенең андый ситуациясе белән килешә дә алмады ул. Аңа бик авыр булды алай яшәве. Ул шигърияттә яшәде. Ләкин кешегә шигърият кенә, иҗат тормышы гына җитми. Аның барыбер дөньясы түгәрәк булырга тиеш. Күп андый шагыйрәләр. Менә Салисә апа Гәрәева тоже гаилә бәхете булмады. Һәр кайсын китерсәң дә, менә безнең Илсөя Рәхсанова бик талантлы шагыйрәбез. Акыллы, шундый ни бер күрше бүлмәдә утырып эшләдек бит инде, әйеме? Аның ире бик иртә фаҗигале үлем белән китеп барды. Кызын үзе генә үстерде, ялгыз үстерде. Ләкин барыбер менә шул үзенең тормышында ниндидер ямь табып яши ул. Ул иҗатта яши. Ләкин менә минем гаилә бәхетем булмады дип төшенкелеккә бирелеп яшәргә кирәкми. Менә шушы Аллаһ Тәгалә сиңа нәрсә биргән, шуннан тәм табып яшәргә кирәк дип саныйм мин. Фәйрүзә апа шундый саф күңелле, ихлас кеше, хәтта якын килергә дә оялдыра. Фәйрүзә апа нәрсәдер эшләргә сорарга да оялдыра. Фәрештә төшергән кебек. Күбрәк кич белән яза торган идем. Бигрәк тә теге балалар үстергән вакытта, алар йоклагач, төнлә белән шундый ни белән хисләргә китеп, кереп китеп шулай хәзер дөресен әйткәндә күптән инде язганым да юк дип әйтим инде. Әле хәзер менә дөнья тормышы белән яшим. Хәзер менә җәй көне бакча белән яшим. Аннары язам дип утырып язмыйм мин. Кайвакытта менә шундый килә, менә шундый фикерләр килә, шундый иҗат дәрте килә дип әйтергә кирәк инде. Ә болай үзеңне мәҗбүр итеп язасың икән, ул мәҗбүр итеп язылган икәне күренеп тора. Алай иттереп язганчы, язмавың артык дип тә саныйм. Раилә апа, Фәйрүзә апа Мөслимованы фотога төшерәбез дигәч, мин бер яктан сөендем дә, икенче яктан борчылдым. Чөнки шигърияткә гашыйк булган һәм үзе шунда кайнаган кешеләрне фотога төшерү, иҗат кешеләрен фотога төшерү бу икеләтә җаваплылык дип әйтер идем. Әлеге проектта катнашуым белән һәм фотограф булып катнашуым белән мин бик шатмын. Фәйрүзә апага иҗади уңышлар телим һәм менә әлеге фотосурәтләр истәлек булып, матур безнең хатирә булып калсын иде. Бәлки шулайдыр, менә хәзер бит инде авыл барыбер минеке түгел инде ул. Кайвакытта менә кыш көне кайтам, әйтәем инде, не, балалар чана шуып йөриләр. Мин аларны белмим бит инде. Аннары хәзер кайберсенә сөйләшеп китәм дә, мин әйтәм, син кем малае, син кем кызы? Аннары алар әйтәләр инде. Мин әйтәм, ник мин боларга мондый сорау бирәм соң? Мин бит аларның әти-әниләрен дә белмим инде хәзер. Ә анда инде Минем балачагым юк. Анда ул авылда инде мин юк. Бакчаны мин чыннан да бик яратам. Аның үз яме бар бакчаның, язның, көзнең. Менә бакча турында шигырьләр дә язам инде мин. Әй, алма бит, алма бит дип, алма битләр кала бит дип, җырлап узаргамыни соң? Җаннар сызаргамыни? Әй, алмасы, алмасы ла, башкаларга калмасын ла. Үрелепләр алыйммы соң, авызыма кабыйммы? Әй, алмамдыр, алмамдыр шул, һич төзәлмәс ярамдыр шул. Башларыма уй салды да, өзәм дигәч, югалды. Әй, алмалар, алмалар күп, учак булып яналар күп. Берсеннән берсе алсу да, тик күңелгә ямансу. Әй, алма бит, алма бит дип, алма битләр кала бит дип. Җырлый-җырлый моңаям да, елап кына юанам.